Bizning Әтнәбездә, Алла бирса, 1 август сәгать 11дә Туган ягым һәм ял паркында Әтнә туй дип исемләнгән этник фольклор фестиваль булачак. Безнең фестивалебездә 5 район катнашачак. Балташ, Орша, Биектау, Балык бистәсе һәм әлбәттә үзебезнең Әтнә районы. Әтнә туй нәрсә белән үзенчәлекле? Анда безнең онтылап алган туй йолаларыбыз торгызылып, һәм ул халыкка тәкъдим ителәчәк. Монда яшьләр безнең туй йолалары белән таныша алачаклар һәм үзләренең хәзерге туйларына чакырып интерактив күренешләр ясый алачаклар дип. Балалар турында да онытмадык. Балаларга аерым мастер-класслар, осталык дәресләре һәм алар өчен уеннар, интерактив мәйданнар эшли. Себерке, Әтнә себеркесе ясап кайтырга да өйрәнә алачаксыз. Һәм төрле еллардагы фото-архив күргәзмәләр белән таныша алачаксыз. Төрле еллардагы музей хезмәткәрләре тарафыннан үткәрелгән күргәзмәдә булачаксыз. Туй күлмәкләре белән таныша алачаксыз. Әлбәттә инде Әтнәнең үзенең туена хас булган ризыклар белән таныша алачаксыз. Һәм сез шулай ук Гөлҗиһан мәйданчыксында татар халкының милли уеннары белән һәм үзебезнең имам хатибыбыз тарафыннан оештырган гаилә кыйммәтләре белән дә танышып китә аласыз. Сезне барыгызны да Әтнәдә көтәбез. Һәм шул көнне Әтнәнең иң уңган киленен дә билгеләячәкбез. Бүләкләр саллы, сез килегез, без сезне көтәбез.